Бүгінгі көндә Мөслимнең кооператив урамындагы ишегалларында күләмле ремонт эшләре бара. Безнең Ишегалды республика программасы кысаларында төзүчеләр юлларны һәм тротуарларны ремонтлау, тышкы яктыртуны ясау белән мәшгуль. Ремонт эшләрен Йорчаллы шәһәренең автострой төзү җәмгыяте башкара. Күп фатирлы әлеге йорт ишегалларында эскәмияләр һәм урыннар урнаштырылачак, кер киптерү, элү җайланмалары булачак, келәм кагу урыннары да ясалачак. Мөслим стилендәге яктырткычлар кую да планлаштырыла. Менә безнең ишегалларыбыз инде мотор була. Ничек итеп мотор дип эшлиләр. Дөнгә хәтле эшлиләр, җегетләр бик акыллылар, бик әйбәт итеп эшлиләр. Моторланамыз симебез. Булган нейләрдән ремонт эшләренә канәгать инде, тротуарлар ясалды. Ну, ана шул машина һаманнан йөри инде. Бөтен дөньяның неен җавап бетерделәр, менә шушыннан бөтен машина шушыннан йөри. Шуңа берәр нәтиҗә чыгарып берәр чара күреп калмас микән инде шул. Bu şundan biz kalkanı değme. Yine onlarla sistem motor evet şöyle bulaşıklar şey bitirirsin otobüsler var yine babalar orunda var. Себебіз күннән-көн моторлана, халыкка оңайлырак булсын өчен менә яңа тротуарлар ясала. Шушы моторлыкны, чисталыкны бергәләп саклыйк. Финанслар җитәрлек булганда йорт территорияларын өлеше яшелләндерү дә күздә тотыла. Инде шөкер, яшәгән җирләребез бик матур. Элек кооператив урамындагы йортларны чүплек башы дип кенә йөртәләр иде. Хәзер менә әйтеп карасыннар. Балаларга уйнар өчен уен мәйданчыгы да, таганнар да, таучыклар да бар. Хәзер менә йорт араларын тагын да төзекләндерү, асфальт начар түшәлгән урыннарны яңадан эшләү эшләренә керештеләр. Халык канәгать. Ни дисәң дә, күп фатирлы йортлар ишегалларын төзекләндерү буенча уникаль һәм масштаблы булган әлеге программага эләгү зур куаныч ул. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.